исәмсез хөрмәтле коллегалар. 21-26 июнь көннәрендә Татар филармониясе скверында хәйрия концертлары узачак. Шушы уңайдан без бүген матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең спикерлар белән таныштырыйм. Кадим Нуруллин, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры, Земфира Гыйлметдинова, филармонияның матбугат үзәге җитәкчесе һәм Хәбир Иштирәков, Татарстан ветераннары, пенсионерлары төбәк оешмасы советы рәисе. Безне онлайнда караучы журналистларга хәбәрем бар. Әгәр сорауларыгыз булса, безгә WhatsApp аша языгыз. 8927 037 91 10. 8927 037 91 10. Хәерле көн, исәнмесез хөрмәтле кунаклар. Һәм инде менә шушы хәйрия концертлары турында тулы мәгълүмат ишетәсе килә. Кадим әфәнде, бу хәйрия концертларының идеясы кайдан килеп чыкты? Һәм күпме акча кемгә җыярга планлаштырасыз? Рәхим итегез. Хәйрия концертлары филармония өчен яңалык түгел. Без аны 2012 елдан бирле үткәрә киләбез үзебезнең бакчабызда. Әлеге фестиваль үзе турында үзе сөйләп тора. Бу хәйрия булгач, монда бөтен әйбер эшләнелә. Акчасыз дип әйтергә кирәк. Катнашучы артистлар да, ансамбльләр, оркестрлар да, алар барсы да бушка эшли, шулай ук анда эшләгән техник хезмәткәрләр дә барсы да бушка эшли, алай гына да түгел. Бу минемчә шундый бердән-бер чара, кайда артистлар үзләре җырлыйлар, үзләре акча салалар. Менә бу теге ничектер дорфарак та яңгырый инде, теге акча түләп җырлау. Әмма ләкин моның нигезендә ята бик изге гамәл, ул да булса мохтаҗ балалар, монда без эшлибез балалар контингенты белән генә, чөнки башыннан ук без юл тоттык, алдан эшләдек без балалар йортлары белән. Аллага шөкер, аннан соң аңладык инде, алдан аңламаган идек. Аллага шөкер, балалар йортларында җитешлелек бик әйбәт икән. Менә Татарстан өчен без эшләдек Лаеш, Саба, Арча балалар йортлары белән, Аллага шөкер, анда хәлләр әйбәт икән. Әмма ләкин алар өчен ул шулай ук күңелле чара булды. Алар үзләре дә шунда катнаштылар. Аннан соң без әзрәк кенә менә гаиләләрдә булган мохтаҗларга таба киттек. Әгәр дә теге менә мин шәхсән үзем шушы эш белән арыны бозмаган булсам, бу хәтле мохтаҗ бар дип уйламас идем, чөнки бүгенге көндә бик нык күп мохтаҗлар икән. Аннан соң менә безнең бу уздырачак чарада Земфира Загитовна менә әйтә килде, бер гаиләгә әле генә шушындый гарип балалар алганнар инде бит. 4 гаилә, авылдагы гаилә 4 бала алып менә үзләрендә тәрбиялиләр. Монда минемчә моны булай тыныч кына сөйләп булмый, ул аның берсе дә безнең өчен шаккаткыч. Монда 4 менә шушындый дөньяда шушындый хәлләр бар, шушындый кешеләр бар, һәм без аны күрергә, белергә тиеш, һәм моның төбендә әлбәттә тәрбияви чара ята. Монда менә безнең яраткан артистларыбыз, яраткан оркестрларыбыз, алпат-алпат кешеләребез шушы юнәлешкә җәмгыятьтә шушы кешеләр барлыгын күрсәтәләр икән инде. Миңа калса безнең җәмгыятьне дә бу берникадәр дәрәҗәдә шушы эшкә әнди торган яхшы мисал. Безнең өчен, шуның өчен бу фестиваль бик якын һәм бик кадерле булып тора. Рәхмәт. Фестивальнең программасына килгәндә, менә шу хәйрия концертлары фестиваленең ул нинди максатлардан чыгып тупланды? Менә нәкъ шушы состав, шушы коллективлар. Земфира ханым, сез әйтәсезме? Кадим әфәнде, сезме? Монда туплану бу безнең эш башланды иртәрәк. Сез беләсез, монда алайса әйтергә кирәк, икенче фестиваль турында да. Тагын безнең монардан кала тагын бер фестивалебез бар. Бу Яшәрүче Татарстан дип атала. Светущий Татарстан. Бу фестивальнең исеме. Икенче фестиваль барлык филакларда бездә кунакта. Ул Пушкинның текстыннан алынган сүзләр. Һәм
алар уза безнең филармония эчендә. Алар билет рәвешендә, алар башландылар безнең 15 июнь көнне, тәмамланалар ул концертлар 8 июль көнне. Барлыгы урам белән бергә 9 концерт эштә була, 6 концерт урамда була. Булар барлыгы 15 концерт. Шунлыктан безнең быел үзебезнең коллективларыбыз бер генә фольклор ансамбле генә катнаша. Алар Берменчик ансамбле белән 24 көнне бакчада үзләренең тамашаларын күрсәтәчәкләр. Калган коллективлар алар концерт залы эчендә, шуңа күрә бөтен коллективларыбызны без күрмибез. Быел беренче тапкыр менә шушы 6 еллык тарихта безнең фестиваль тарихында без үзебезнең белән, үзе филармония белән тыгыз элемтәдә торган башка коллективларга мөрәҗәгать иттек, һәм алар бик теләп бу безнең мөрәҗәгатебезне кабул иттеләр, һәм без сөйләшкән берсе генә дә инкар итмәде, катнашуын теләген белдерде. Шуңа күрә бу мәсьәлә башланган иде безнең февраль аенда. Февраль аенда Салават Фәтхетдинов ул белгәнегезчә балалар фонды булдырды. Күптән инде уларның бар. Һәм әлеге фондка ул мине дә чакырды. Катнашучы һәм киңәшче буларак түгәрәк стел артында. Һәм шунда утырганда без сөйләштек тә, ул әйтте, 1 июньгә, ничек уйлыйсыз, 1 июньдә концерт куйсак менә балаларга. Мин әйттем, 1 июньдә ул актуаль түгел. Ни өчен? Беренчедән, мин 1 июньне үзем аңламыйм. Чөнки балаларны яклау көне, кемнән яклыйбыз? Сорау туа. Яклау көне булгач, кемнән яклыйбыз? Аларны кем җәберли? Алай булса, алар белән эш итәргә кирәк, балалар белән түгел. Аннан соң ул көнне ниндидер теге күп чаралар уза. Алар кирип баталар шушы чаралар, каядыр, юкка чыгып калалар. Менә булай айырып алып үткәрү, миңа калса, ул моның фикере яхшы, һәм мин шушы фикерне анда әйттем дә, әлбәттә, Салават Зәкич аны беләдер, ул үзе әйтте, мин рәхәтләнеп ул көнне үзем җырлаячакмын. Һәм әле бер тапкырда ишеткәнем юк, артистның үзе түләп акча түләп җырлаганын, бу миңа бик каты ошый дип, уларны күтәреп алды да, бер генә көн түгел, 2 көн сорады. Шуңа күрә аның монда 5 баласы бар, аларның фонды исәбеннән куелган 5 баласы бар, 2 көннең менә ниен, шималын ул шунда җибәрәләр. Безнең монда менә теге сорауыгызны бәлкем мин алданрак та әйтәмдер. Безнең монда шунсы кызык һәм минем күңелемә бик ятышлы. Менә безнең урны тора бит инде, урныга акчаны салабыз. Менә баланың ата-анасы бармы? Туганы бармы? Шуның белән керәбез дә, менә шушы кешеләргә бирәбез. Кулдан кулга була бу. Монда беркемдә бер каяда бер нәрсәдә күчерми. Менә минем өчен бу теге кешенең күңеле эчендә әйбәттер дип саныйм. Бу очракны. Һәм менә калганнарына килгәндә мин дә рәттән китек, менә 23 көнне Алла теләсә безнең Балкыш фестивале, ул шулай ук бик зур фестиваль безнең республика дәрәҗәсендә үткәрелә торган. Аның бүген безнең президенты Хабир Газизович анага аерым сораулар булыр. 24 көнне фольклор ансамбле белән Берменчек ансамбле, 25 көнне безнең яраткан үзебезнең ветераннарыбыз Илхамият клубы, алар аерым бер концерт бирәчәк, һәм 26 көнне Ля Примавера оркестры безнең яңа гына табанан төшкән халык артисты исемен алган, Россиянең гафу итегез, Россиянең атказанган артисты исемен алган Резидә Галимова белән алар шулай ук зур концерт программасы әзерлиләр. Рәхмәт. Чираттагы сорау Хабир әфәнде сезгә булыр. Менә бу Балкыш фестивале лауреатлары шулай концерт куячак, шушы хәйрия концертлары вакытында. Балкыш фестивале ул инде Балкыш хәрәкәте дип әйтерлек зур фестиваль Татарстанда, республикада. Һәм менә шушы фестивальнең нәтиҗәләре турында тагын бер тапкыр ишетәсе килә сездән. Һәм менә бу лауреатларны
Шушы концертларга, хәйрия концертларына туплау эше ничек барды? Лауреатлар, алар бит инде төрле җирдә. Алар килергә тиз риза буламы? Менә бу оештыру чыгымнарын кем күтәрә? Рәхим итегез. Хәерле көн. Билгеле фестиваль, Балкыш фестивале ул хәзер танылган чара булып тора. Безне Мәскәүдә дә танылдылар, күрделәр, Белградта да булдыбыз. 16 елда үз чыгышларыбызны ясадык. 12 елда башланып киткән фестивалебез хәйркин кулаш алды. Цифрларны кабатлап киттем инде хәзер ул билгеле цифрлар. Беренче фестивальдә 3000-нән артык кеше катнашкан булса, менә соңгы быелгы фестивальдә, ул 5нче фестиваль санала, безнең 20150 кеше катнашты. Беләсезме, аерма никендәй зур. Барлыгы әгәр дә әйтеп китсәк инде бу ел арасында 5 фестивальдә безнең 65,000-нән артык кеше катнашты. Ул өлкән яшьтәге кешеләр. Иң олы яшьтәге кеше безнең 94 яшьтә. Соғыш ветераннар, конечно, билгеле инде алар. Әйеме. Менә быелгы әгәр дә без 12нче елда беренче фестивальдә Казан буенча бары тик 3 кенә номер ала алсак, гала концертка 3 номер Казан буенча алар әле озак кына үпкәләп җөрделәр безгә, жюрига үпкәләделәр. Менә быел инде, быелгы 5нче фестивальнең нәтиҗәсе буларак 35 номер, хәтта артырак чыгачак әле 35 номер республика жюрие аны сайлап алды. Безнең бер концертта әгәр дә менә кадимда зиярәттә уздырабыз безнең базабыз анда, филармониядә, ул әйтеп тора инде, где-то 25 номердан артырга тиеш түгел бер концерт дип. Безнең килеп чыга 30дан артык. Хәзер безгә менә уйлап карагыз, барлыгы 108 номер сайлап алдык. Общий теге бөтен республиканы санаганда инде әйме. Хәзер чиксидер бетергә. Беренче концертны без уздырдык май аенда, җиңү көненә багышлап. Хәзер бу калган кешеләрне үкләтергә ярамый. Алар бит лауреатлар безнең. Менә икенче концертны без хәзер 23 июньдә шушы филармониянең скверында, паркында уздырырга сәбәбебез бар. Анда безнең в основном Казан лауреатлар булачаклар. Һәм Биектаудан булачак. Артистыбыз безнең лауреатыбыз була. Инде калган 2 концертлар тагын булачак безнең. Келесі булырга тиеш безнең сентябрьдә һәм октябрь айында. Өлкән яшьтәгеләр индикациясендә уздырачакбыз оңгы концертыбызны быелгы фестивальнең. Билгеле, менә бу хәйрия концерты, без әйтәбез инде хәйрия концерты безнең өчен ул яңалык түгел. Әмма ләкин целевой менә бу юнәлештә алып барыла торган беренче концерт. Бу концертта безнең кергән акчабыз, әйеме кергән акча, без зур акчага үмид кылмыйбыз, конечно, билгеле. Безнең аудиториябыз в основном өлкән яшьтәге кешеләр, алар пенсиягә яши торган кешеләр. Әмма ләкин алардан кергән акча һәм лауреатларның призлары безнең бу күчереләчәк шушы фондка. Михаил Волков дигән 4 яшь ул, 5 яшь булачаганнарга декабрь айында балага. Бала хисабына керәчәк. Безнең перечисление битендәй призларны күчерәчәк без анда. Билгеле, тоже бик күп акча түгел. Әмма ләкин әйтәләр бит әле тамчыдан күл җыела дип. Безнең үзебезнең кулдан килгән ярдәмебезне менә безнең ветераннар аша кертәсебез килә. Үзебезнең өлешебезне. Концерт әйбәт булырга тиеш. Анда реклама бара безнең, конечно, 19 сәгатьтә башлана дип. 19 сәгатьтә түгел, безнең концерт дигән өчендә 18 сәгатьтә башлана. 18 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр концерт булачак. Барлыгы безнең где-то 20 артык номер булачагында, 2 сәгатькә барачак инде. Концерт әйбәт булырга тиеш. Ветераннар менә үзләренең вакытларын шәлләмичә, ул өлкән яшьтәгеләр әйеме, үзләренең сәламәтлеге бармы юкмы алар үзләре генә беләләр. Концертка чыккан, сәхнәгә чыкканда, менә аларның чыгышларына тыңларга без Казан халкын чакырып калабыз. Билгеле, ул Сабантуй көне булачак, әле кеше таралып өлгермәм булачак, Сабантуйдан кайткан көнне, шул скверга килсәләр, без аларны бик көтеп алачакбыз. Рәхмәт. Һәм менә хәйрия концертларының вакытлары турында әйтегез, тагын бер төгәллек кертик әле. Димәк, 21-22 Салават концерты кичке 8-дә, шулаймы? Чөнки монда бераз төгәлсезлекләр киткән программада. Журналистлар дөрес итеп язсалар, халыкка Зинфира ханым.
телефон микрофонга. Салаватның беренче көнге концерты 21 ул 8-дә башланачак, чөнки безнең анда зур залда да концерт ул көнне Сергей Жилин һәм фонограф бенд. Шуңа күрә аннан чыккан тамашачы, безнең инде шундый накладка булмасын өчен күчкән. Икенче көнне аның концерты 7-дә дип сөйләштек инде. Һәм менә Хәбир Газизович Балкыш фестивале көнне ул 6-га күчкән. Калган концертлар 7-дә шулай бит, Хадим Назарович. Башкаларда үзгәреш юк. Монда 2 генә үзгәреш, 22-се һәм 23 көнне генә. Рәхмәт. Земфира ханым, тагын бер сорау сезгә, сез журналистлар белән эшләүче белгеч буларак. Менә филармония әлбәттә хәйрия хәрәкәтен киң җәелдереп алып бара. Һәм без аны күзәтәбез башка мәдәни, мәсәлән, объектлар белән чагыштырганда филармониядә бу эш бик актив бара дип әйтергә була. Журналистлар тарафыннан бу хәйрия концертларына игътибар җитәрлекме? Минем уйымча, безнең гомумән филармониягә әйтергә кирәк, филармониягә журналистларның игътибары зур. Гомумән без ул яктан зорлана алмыйбыз. Шул исәптән хәйрия проектларында да узган ел менә безнең булган иде Скверда 2 концерт. Анда да безне Татар информ агентлыгы да, Ватаным Татарстан да, башкалар да, матбугат сайтлары да гомумән бит инде Татар информга хәзер йөз тотып бүлешәләр дә инде. Игътибар безгә зур булды. Безнең эшләгән эшебез күренми дип әйтеп булмый. Телевидениедә безгә бик шулай хәер хак. Шуңа күрә мин күрәләр дип уйлыйм. Безнең менә Айдар Фәзрахмановның эштә без залда концерт куеп ярдәм иткәнебез булды. 2 концерт куйган булды. Анысында сезонда булай Скверда түгел эштә. Анда да без бик нык шауладык. Ул хакта да безнең хакта белделәр. Шуңа күрә мин менә үзем филармония исеменнән журналистларга гомумән безне хәзер тыңлаучыларга, күрүчеләргә рәхмәтемне белдерәм. Ул бит әле эшләү белән генә түгел, эшеңне күрүләр дә шулай ук бик мөһим. Мин бу яктан журналистларга бернинди дә начар фикерем юк, бар тик уңай фикер генә. Һәм инде журналистлар әлбәттә халык белән элемтә эшендә кирәк. Әлбәттә, ул безнең өчен күпер, без бит үзебезнең генә Казаныбызда кайнап ята алмыйбыз. Менә без бүген концерт куйдык та, концерт күрсәттек тә, тамашачы җыйдык та, оныттык дип. Ул хакта әлбәттә дөнья белергә тиеш. Һәм менә тагын бер сорау, халык менә шу хәйрия концертларына җыелган халык гадәттә гади концерт карарга дип киләме? Әллә ул хәйрия концертына килгәнен белеп киләме? Халык гомумән килә. Менә аның безгә килүе бик мөһим. Без инде әгәр бу Скверда булган концертлар хакында сүз алып барабыз икән, менә әлбәттә белеп тә киләләр, укып та килүчләр бар, интернеттан да беләләр, һәм әлбәттә инде узып барган кеше дә туктый. Шуңа күрә ул Сквер, шуңа күрә анда музыка уйный, һәм безгә ул халыкның һәммәсе дә кыйммәт. Һәм аның килгән халык бу очракта инде бездәге спекуляция булмасын әлбәттә, бернинди спекуляция юк. Әлбәттә инде без башка вакытта да шушы хәйрия тартмаларына балаларның фотоларын куябыз. Әлбәттә без аңлатабыз, кем өчен җыябыз без. Бернинди дә ялган, бернинди дә спекуляция бу очракта юк. Быел безнең инде мөмкинлек бар, ул балаларның, мохтаҗ балаларның. Алар бит инде инвалид булса да үзләренең тормышлары белән яшәүче җан ияләре. Аларга менә бар тик безнең аз гына ярдәмебез кирәк. Быел инде безнең менә мөмкинлек бар, техник мөмкинлек, инде экранда булачак балаларның рәсемнәре кирәк икән. Диагнозлары да инде ул яшеренеш түгел. Һәм кирәкле суммалар да һәммәсе дә ачык. Һәм шушы паркка килгән кешеләр гадәттә бер генә дә инде теге ярдәм итмичә киткәннәре юк. Менә Кадим Назарович инде суммаларны узган елларны әйтмәде. Менә бер сәгатьлек концертта узган ел без менә шулай 25-30 мең җыябыз. Әлбәттә инде 2 миллион җыеп булмый инде бер генә концертта, ләкин ул да бер шундый бу безнең ярдәм күле өчен бик тә мөһим тамчы инде. Шулай. Монда әйтәсем килә тулыландырып Земфира Загитовнаны. Безнең максат төп түгел, ниндидер бер аерым бер сумма җыеп алырга. Безнең максат ул түгел. Безнең максатыбыз беренче чиратта ул җәмгыятьне менә шушы балаларга юнәтү. Җәмгыятьнең игътибарын берничә дәрәҗә без дөнья куабыз, без үзебез белән шул хәтле теге сакланып яшибез. Безнең тирәбездә андый кешеләр юктыр дип тә уйлый башлыйбыз. Андый әйберләр дөньяда юктыр дип уйлый башлыйбыз. Моның без уйлый торган җан ияләре кешеләр. Шуңа күрә без аны да белергә тиеш. Һәм кешедән монда соралмый, теге сез анда килдегез икән, сез һич юк та нәрсәдер салырга тиеш акча дип. Юк, аның нигезе ул түгел. Ул бәлкем быел килеп карап кына китер, киләсе ел аның башына керер, кемнеңдер нәзере бардыр, кемнеңдер тагын башка әйбере бардыр. Менә мәсәлән
теге кешенең күңелендә ниндидер теге мохтаҗга бирәсе килә бит, ниндидер теге каядыр үзең белмисең, синең акча нәрсә эшләгәнен. Каядыр саласың, сине аның нәрсә эшләгәнен белмисең. Бу очракта син беләсең, менә шушы балага икәнен. Бу адреслы дип саныйм инде бу очракта. Монда бик күп факторлар бар, шуңа күрә тулландырып әйтәсем килә, монда теге акча дигән әйбер ул следствие гына. Причина башка. Рәхмәт, һәм инде коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Рузилә Мөхәммәтова. Кадим Назировичка бик зур рәхмәт шушындай әйберләр оештыру өчен. Мин гомумән аны мәдәни иң яхшы мәдәни менеджерларның берсе дип саныйм Татарстанда. Рәхмәт бик. Кадим Назирович, менә Салават 2 көн концерт куя име. Ул күпме кеше җыярга мөмкин һәм күпме акча җыярга мөмкин дип саныйсыз. Менә нәкъ Салават концертында гына. Һәм башка эстрада артистлары белән дә андый сөйләшүләр булмадымы? Аларда катнашуы белән менә халык җыя ала торган эстрада артистлар турында сүз бара. Халык җыя ала торган эстрада артистлары безнең булачак 21-22 июнь көнне һәм 8 июль көнне концерт залы эчендә ансы уже билет сатып эшләнелә. Бу артистлар бар да монда урамда катнашачаклар. Соравыгызның беренче бүлегенә җавап итеп әйтәсем килә. Минем уйлавымча 200 мең сум акча ул җыячак. 400 мең булачак аның кереме дип уйлыйм мин. Шулай булачак. Үзенеке дә кушылгачмы? Ул үзе бер сумма әйтте, зур сумма. Бер сумма әйтте. Мин аны да санамыйм. Ул сумманы мин анда кердем. Әгәр дә аныкыларын кушсам, ярты миллион була да була. Сүз юк ул турда. Тагын бер катлап әйтәсем килә, бу теге акча монда тип ни түгел. Миңа бик ошаган әйберсе, моның формасы, идеясы шушының эчендә. Менә мондый чараның булганы юк. Без күп җырыйбыз урамда. Кемнең кесәсендә 100 сум, 50 сум аунап ятмый. Һәрберсенең аунап ята. Монда теге 1-2 мең кеше килде исә, ул сез 100 сумнан гына карагыз. Ул бит уже 200 мең сум дигән сүз. Шуңа күрә бу чара нәкъ менә шушы безнең анарсын мин горурланып әйтәм, безнең татарда ул бик нык таралган әйбер. Безнең ул гырыф-гадәтебездә дә кергән. Бездә теге бай гына кешеләр түгел, бездә берәй-берсе булмаган кешеләр дә бик бүлешүчән. Татар бик нык бу яктан алдыра, башка милләтләр белән алай мактана алмыйм. Менә сез игътибар итегез, безнең программада ярдәм итүчеләрнең яртысыннан артыгы башка милләт кешеләре. Без бүлеп тә тормыйбыз. Кем мохтаҗ, шуны алырга тырышабыз. Монда бу йөрәктән йөрәккә дип әйтер мин моны. Шушы фал. Бик зур рәхмәт соравыгызга, бик урынлы, бик. Калым Назирович, бер генә төгәллек карты буламы? Хәбәр менә төгәллек. Анда бит Салаватның 21-22-се, анда Салават җыр театры һәм аның иҗатташ дуслары. Анда эстрада йолдызлары бик күп. Сезнең исемлектә кергәндер бар сезнең кулыгыздагы язуда. Анда бар да түгел. Ну, анда язылып та бетмәгән. Чөнки Салават концертына ул андый концертка гомумән көнендә килеп басырга мөмкиннәр. Ул бит шундый Чиктеп әйтим инде, шундый вакыйга бит инде. Бер генә артистка, кемгә без мөрәҗәгать иттек, бер генә артистка каршы төшмәде, бик теләп риза булдылар. Һәрберсе. Өстәмә әйтим әле, менә без үзебезнең лауреатларга гала концерт вакытында әзме күпме призлар бирәбез инде, яме бәясен әйтеп тормыйм анда хәсен. Әмма ләкин пенсионерга 1000 булса да лишний акча түгел ул. Менә мин беренче тапкыр уйыма башыма уй килгән иде. Менә бу концертны уздырганда, башкалар битендә май аенда уздырганда призны алдылар. Лауреатларыбыз. Бу юлы ничек карарлар икән, менә улар бит икенче кешеләр уже. Алар бит берсе белән берсе сөйләшәләр, беләләр, информация бар. Ничек карарлар икән дип. Бөтенесе бер тавыштан. Никаких разговоров. Без риза. Менә шушындай ише бай, ише чиста, ише эшкә ягы менә шушындай кешелекле булган кешеләр без алар бик күпләр. Без күп өмет кадимләр дөрес әйтә, күпне өмет итмибез. Әмма ләкин кергән кадәр керсә дә biz anarga rıza. Менә шул вакыт içində bu балага битендә туганда ул йөрәк авырту белән туган битендә авырту, катлаулы авырту аны бик каты. Бер операция булды аның.
Менә хәзер 3,266,000 тиеш иде җыярга, артыграк әле даже. Бүгенге көндә җыясы калды 1,8 акча җыясы калды. Җыелган бит акча. Аны гади халык керткән күбрәк. Мин уйлыйм, аны теге эшмәкәрләр дип. Эшмәкәрләргә теге бай эшмәкәрләр буенча сорауларым бар. Көннән көнгә тартып барган эшмәкәрләргә минем бөтенләй соравым да юк. Әмма ләкин безнең халык бик дөрес әйтәсез, Кадим Назирович, Зинфар ханым, бик эшлекле халык. 1 тәңкә керсен, 10 тәңкә керсен ул акча. Шулай җыела ул, илтә керсә, баягы өстәп әйтәм, күл җыела. Рәхмәт, тагын сорау Рузиләгә. Ул скверга күпме халык сыя, күпме тамашачы сыяла һәм 6 көндә менә шу 6 хәрия концертында барлыгы күпме тамашачы килергә мөмкин? Әйбәт погода булса дип санасак инде. Әгәр дә менә без алдагы елларда эшләгән чаклар туры килде, бик теге салкын, җанлы вакытлар булган булды. Без теге һава шартларын каядыр берәр атна эчендә генә электрик алган вакытларда булды. Ул вакытта да безнең 200-дән дә ким кеше булмады төсле. Менә бернинди игълансыз шушы парк тирәсендә генә җырып торган, каядыр кемдер чыгып кала нидән. Менә бу быел без киң катламга менә беренче тапкыр шулай зурлап игълан итеп эшлибез менә. Менә бу 6 ел эчендә бу беренче тапкыр. Ни өчен без аны шулай игълан белән эшлибез? Чөнки монда хәзер безнең уже катлаулана башлады, әзгенә башкалар килеп керде. Анда менә нидән карасак, безнең теге кирәк, бәлкем без кемнедер уятырбыз гына, берсе уйлап кайтып китер шушыннан. Һәм бөтен суммасын да түләп куйыр. Андыйлар да бу. Аннан мин беләм шундый очраклар, бер кешегә без шулай ярдәм иттек тә, менә буса булган хәл, анага кирәк иде 3 миллион артык сум акча. Бер кеше түләгән шушы акчаны, әйтмәде дә, әйттермәде дә кем икәнен. Шуның белән бетте. Бер сумманы бер кеше түләде. Без җыйдык. Кичкенә сумма. Менә мин теге сезгә әйткән алдагы сүзем, безнең кемнедер без этәрергә генә мөмкинбез. Бит ул теге кеше өчен бигрәк тә акчасыз гаилә булса, бу бит бәхет кенә түгелдер ул семья өчен. Бу мин аны әйтеп аңлата алмыйм, сез аны үзегез дә аңлыйсыз. Халәтен кичерергә мөмкин, тере кеше бит инде алар. Аның гомерлек бәлкем ни хыялыдыр ул. Шуңа күрә без бу фестивальне дәвам иттербез. Дәүләттән без бу фестиваль өчен сорарга мөмкин шушы сәхнәне генә. Сәхнә, чөнки сәхнә бик кыйммәт. Сәхнә бик яхшы аппаратура белән, тавыш аппаратурасы, ут аппаратурасы, экран эчтә булачак, оформление белән бүген шөгыльләнеп яталар. Фан зонадан ким булмас, начар булмас. Сезнең теге килеп күреп китерсез матур булыр дип уйлыйм. Һәм теге менә бу яхшы эш шулай ук кыңгыраулы булсын иде. Матур булсын иде. Чөнки без бигрәк тә бүген күнеп барабыз. Кемдер йыгалса, аягын сындырса, Худам сакласын, аның турында бөтен нигә чыгарабыз? Бөтен дөньяга чыгарып селкибез аның менә шушылай дөрес басмыйча аягы сындыру турында. Менә яхшылык турында без 10 аркылы, 20 аркылы, 30 аркылы гына язабыз берне, һәм кеше уйлый, бу дөньяда күбрәктер бәлкем теге дөньяның начар яклары гына. Ул без негатив тудырабыз. Бу өлкәдә минемчә менә сез бик матур әйттегез. Нәкъ менә Смеи дип әйтгәндә бу очракта мәгълүмати чаралар, алар кешегә менә шушындай ырлыклар салсыннар иде. Яхшы кешеләр күбрәк барыбыр, начарлыкка караганда. Менә сезгә өстәп әйтим әле, бик дөрес әйттегез. Менә безнең ТНВ каналында инде абыш күрсәтелә, балаларга ярдәм итү йөзенә. Бит кеше кабул итә ул информацияны төрлечә. Бик авыр кабул ителә. Менә хәзер мин сорар идем, бөтен телевидение, бөтен ГТРКдан да, ТНВдан да, башка каналларда, эфирында, гортта әйме. Барсына шу арада бөтен юнәлешне күрсәтергә менә шушында, шушы хәйрия концертларына.
Biz anda men aytdim Михаил Бокытбайме, һәм анда күбесе исеме дә әйтелмәй. Шунда халык килсен вә шунда үзенең өлешен кертсен иде күбрәк. Бик кыен менә телевизордан, экраннан карап отырырга баланың авырткан баланы акча сорауны. Бу хәйрчелек түгел, бу хәйрчелек дигән сүз. Мин тагын менә тулыландырып әйтәсем килә, монда инде информация һәр кешенең кулында юк. Менә нинди балаларга без ярдәм күрсәтәбез, берничәсенә генә басым ясыйсым килә. Менә беренче һәм икенче көнне безнең ике егет, алар игезәкләр. Игезәкләр 2006 елда туган җегетләр алар, 12 яшендә аларга быел, икесе дә ДЦП диагнозлалар. Менә шуңа күрә мин аларның әниләре, әтиләре белән элемтәдә торам инде. Менә бу оештыручылар буенча һәм менә әниләренең әйткәне, ул инде барбер тигәне күз яшьлеген әйтеп тә булмый. Менә уйлап карагыз, менә кадимләш әйтә бит, бармагын гына сына нинди проблемалар һәм бөтен дөнья шаулый. Ә монда ике бала, икесе дә ярдәмгә мохтаҗ, икесе дә коляскада, икесен дә тотып ашатырга кирәк булмаса да, икесенә дә һәр даим минут сайын, секунд сайын ярдәм кирәк. Һәм әлбәттә менә шушы анда җыеласы акча бу очракта инде 200 меңгә якын икесенә, ул реабилитация үзәге өчен. Чөнки андый балалар, менә минем үземнең дә шундый туганым бар, сеңлемнең кызы, уңа инде хәзер 19 яшь, һәм аларның менә шушы үзәкләрдә дәвалангач, име аларның бик нык алга китеш була. Мәсәлән, кулына тотып ашый алмый башта. Менә шушыннан соң кулына тотып ашый башлый. Барбер теге алга китеш. Әнигә барбер җиңеллек. Һәм ул ничектер йөри алмый, үрмәли башлый менә шушындый. Аннан соң икенче көнне безнең анда бер кызыбыз бар, Арчадан инде ул, Арчадан кыз, ул инде үсмер дияргә була. Икенче көнне менә шу Салаватның концерты көнне, ул аның биргән, тәкъдим иткән балалар инде кандидатлар. Анда шулай ук ике бер туган. Аларның аермасы 4 яшь. Менә икесе дә шушындый ДЦП диагнозлы. Бер гаиләдә шулай ук ике бала. Шулай ук менә хәтта менә тотып ашатырга кирәк. Шуңа күрә бу очракта менә бу инде әлбәттә теге кызганыгыз дию түгел, шушылай килеп чыккан кешенең язмышы, кешегә шушындый тәкъдир язылган. Ләкин безнең ярдәм әлбәттә аларның менә тормышын әз булса да алга җибәрә һәм аларга кешечә яшәү мөмкинлеге бирә. Менә шушынысы яхшаның. Тагын бер ягын әйтергә, менә Земфира Загитовна кагылыбызда, бу бит әле иң беренче психологик ярдәм теге балага. Ул бала бит менә шунда күреп утыра, ана үзе килә алмаса, анага кайтып сөйлиләр, шушылай булды, синең исемең барды дип. Ул бит әле җанкисәм горурлана бит әле уларның белән яшәп китә бит әле уларның белән. Ул бит бер башка үсеп китә. Аның бит ул яклары да бар әле, менә мораль яклары. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, менә әле мин тегәлләвем түгел, бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәрберегезгә. Менә моны дөрес итеп, матур итеп чагылдыруыгызга. Бу эштә без бердәм булсак, ул Хәбир Газиз эше дә түгел, ул минем эштә түгел, ул безнең күңел халәтебез. Без нинди хәерче икәнбез, без хәерче, мехрибанлы икәнбез, без мехрибанлы, ачулы икәнбез, без ачулы. Башка монда теге әйбер каралмый, монда ышандырып әйтәм, бернинди кирдә юк. Монда без киресенчә күңелләребез ачык, шулай ук үзебезнең һәр көнне үзебезнең өлешебезне без кертеп барачакбыз. Мин ансын теге елда шулай эшлим, үзем минем арттан бөтен филармония шулай. Сәхнәгә чыгып утырган һәрбер оркестрның артисты үзе белән килеп, апкилеп, үзләре шушында салалар. Бу безнең традициягә әйләнгән әйбер. Быел да анардан китмәсләр дип уйлыйм. Безгә менә бу юнәлештә бердәм булу шулай ук кирәк. Ул безне берләштерә торган әйбер. Рәхмәт. Мин теге тагын бер менә без теге китәбез, ләкин менә концерт залы эчендәге концертларга да игътибарыгызны җүләтәсем килә. Бик матур программа, менә теге карап утырам. Монда нәрсә генә юк. Операдан башлап, эстрадага хәтле бөтен әйбер бар. Шуңа күрә әлеге концертларның кайсы берләренә бүгенге көндә билет табырга авыр. Әмма дә ләкин кайсы берләренә эләгергә була. Буларны шулай ук истә тотып, шулай ук халыкка җиткерсәгез, шулай ук без рәхмәтле булыр идек. Филармония 8 июльгә хәтле менә быел сезонын дәвам итә. Ул җабылып та тормый, август аенда без шулай ук эшли дә башлыйбыз. Шуңа күрә welcome to Philharmony. Рәхмәт. Коллегалар, тагын сорауларыгыз калдымы?
Сұрауларыңыз болмаса, матбугат конференциясын түгәллик. Зур рәхмәт шушы проектларыгыз өчен, рәхмәт килүегез, сөйләүегез өчен һәм инде коллегалардан әлбәттә менә шушы чараларны дөрес итеп яктыртуларын сорап калабыз. Рәхмәт Сезгә. Сау Исәнлек, булыгыз. саулык сезгә.